А это знак какой? Пешеходный переход. Молодцы, знаете. Юлларда фажигаларны булдырмауга юнәлдергән профилактик чаралар бу көннәрдә бөтен республика территориясендә бара. Ноябрь аеның 3 якшәмбесе авария корбаннарын искә алу көне. Якты Кундыз балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр дә бу чарага кушылды. 3 воскресенье ноября отмечается ежегодно День памяти жертв ДТП. В преддверии этой даты во всех образовательных организациях, учреждениях Заинского муниципального района, Республики Татарстан и даже в России проводятся единые дни безопасности дорожного движения. Балалар шәһәр урамнарына чыгып машина йөртүчеләргә белешмәлекләр тараталар, кагыйдәләрне үтәп йөрергә кирәклегенә өндиләр. Профилактик чарага Уймак кыз бакчасы да кушылды. Кичкенә булсалар да юл билгеләрен яттан беләләр, һәр вакыт үтәргә тырышалар. Әһәмиятле чарага бергәләп юл йөрү кагыйдәләре язылган плакат ясаганнар. Машина йөртүчеләргә белешмәлекләр тараталар. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.